Шәрфетдинова Софья, 6 сыйныф укучысы, Самара өлкәсе, Камышлы районы, Иске Ярмәк мәктәбе. Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңа кара сөям, җаным, тәнем белән. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем. Шатлык белән уйнап, гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.